Тапшыруның алдагы котлау иртәсен без Яңа Кулатка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Ткаченко Юлия Фәнис кызына юллыйбыз. Бүген 23 май көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер бәйрәме уңаеннан бар якыннары бергә җыелып, аңа бәйрәм концерты бүләк итәргә булганнар. Беренчеләрдән булып әнисе Рина, әтисе Фәнис, абысы Марсель, энесе Фәнил, тормыш иптәше Лилия җиткерәләр. Икенче балабыз булып дөньяга 30 ел элек нәни кызыбыз аваз салган иде. Әйе, шул кадәр матур, алтын чәчле, зәңгәр күзле балабыз бар тирәдә кешеләрне дә бер караштан ук гашыйк иттерә торган сөйкемле бала булып үсте. Ул бик тынчан, сабыр, акыллы кыз булды. Укыганда да бик тырыш иде. Гомердә дә ярдәм кирәк булган кешеләргә кулын сузмыйча үтми. Олыны олы, кешене кеше дип күреп, хөрмәтләп яши белә. Үскәндә дә ул бар эшне дә җиренә җиткереп эшләргә өйрәнеп үсте. Аллага шөкер, буй җиткәч, үзенең гашыйк ярын очратып матур гаилә корды. Аларның холкы да бик охшаш. Раббым, гомерләре бүгенге көннәре сыман ук тыныч, матур, мәхәббәткә төренеп үссен. Мәхәббәттә тудырган улларын, яраткан оныгыбызны да исән-сау гына үстерергә насыйп булсын. Яраткан балабыз, чын күңелдән сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Алладан көн-төн сиңа исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, бар хыялларыңны да чынга ашыруын сорыйбыз. Гомерләрең моңлы җырда үссен, кайгы-хәсрәт, бәла-хазалар сезне читләтеп үтсен. Бәхетләрең күкләргә чөерлек булсын. Бел, без сине бик яратабыз һәм хәлебездән килгән кадәр гомер барышында ярдәм итәргә тырышырбыз. Җир уянган, язгы асыл мәлдә бу дөньяга кызым син туган. Котлы булсын кызым туган көнең, тәбрикләсен сине дус туган. Гомер үтә, үсеп буйга җиттең, менә бүген тулды 30 яшь. Гомерләрең бер әрнүсез булсын, тормыш юлың булсын тип-тигез. Уфтанма син, нык булырга тырыш, кайгыларга имә башыңны. Кеше бул син, теләгеңә иреш, Аллаһ бирсен исән саулыкны. Телегәле сиңа теләкләрнең изгеләрен, гадел булганын. Кирәклесе кызым бу дөньяда якын күрсен барча туганың. Тауга карап кызым тау булмыйлар, кызыкма син дөнья малына. Рухи байлык сиңа юлдаш булсын, бәхет, тәүфыйк торсын яныңда. Теләкләрем кызым чын күңелдән гел яхшылык тели күзеңә. Шатлан әле, яшә бу дөньяда, гел елмаю булсын йөзеңдә. Тормышыңда зур уңышлар сиңа, туган кирәк шундый замана. Адашма син гомер барышында, яшә айырып акны карага. Кадерле Юлия Фәнисовна, бүген сездән дә күбрәк гаиләгез, бәйрәмегездә шатлана. Әти-әни өчен бала инде олыгаеп җитсә дә һаман бала булып кала. Шуңа күрә аларның мәхәббәте һаман көчле. Юллаган җырларын да кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Син туганда балакайым, яңа йолдыз кабынды. Әниең белән көттек без, бик озак шул таңны. Ничек синсез яшәгәнебез, бу якты дөньяларда. Син яңарттың бәхетләрне, Кылынчагым кыз балам. Кызым сине кояш үзе, иртәм торып уята. Керфекләрең арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала, чибәрлегең шул тиклем. Туган көннән туеңача, сакладык җил давылдан.
Seni bugün uzatabız Güzelli turmuşuna Ferişteler kanat kağıp Tursun başışlarında Tik bәхетләр, tik şatlıklar Yoldaş bulsun yoluna Kızım seni koyaş yüzü Irten turıp uyatan Gerfeklerin arasında Var cihan suluş alan Yoldur oy seni amtılan Bayıştan tonga tiklim Nurların sibip yugalan Şiberligin şul tiklim Әнiyinin yaş çağıday Durasın göz aldımda Anıkıday karışların Hatırlete barsında Gururlukta sağışta var Göz yaşlarında bizning Kayşangına küsep jittin Sin kulun çağım benim Kızım seni kıyaş yüzü Irten turıp uyatan Kirfiklerin arasında Var cihan suluş alan Yoldur ay seni amtılan Bayıştan tonga tiklim Nurların sibip yugalan Şiberligin şul tiklim Юлия Фәнис кызы Ткаченконы 30 яшьлек юбилейлы бәйрәме белән ихластан әбисе Майзә, Хәбибуллиннар гаиләсе, якыннары Зифа апа һәм Равил абый да котлап сәлам хаты язганнар. Кадерле анагым, сөекле сеңелебез. Яшьлегең, сафлыгың саркып торган тәүге юбилеең белән ихластан тәбрик итәбез. Туган көнең хөрмәтенә теләнгән теләкләрнең барысының да кабул булуын, сәламәтлегең, матурлыгың, байлыгыңның мул булуын телибез. 30 яшь безнеңчә хатын-кызның иң мөлаем, иң өлгергән, иң җитлеккән, иң гүзәл чоры. Шушы мизгелләреңнең тәмен тыеп, тормыштан ям табып, зифа буең, горур башыңны бер дә имичә, янәшәңдә ныклы терәк тоеп, тагын да зуррак юбилейларга, зуррак уңышлар белән омтылуыңны телибез. Сез безнең ышанычларны аклагыз. Тормыш иптәшең белән бер-берегезне аккышлардай саклагыз, яратыгыз. Тирә-якка барып бәхет таратыгыз. Авылга кайткан сайын безнең күңелләр җылылык белән тула. Алда да шулай аралашып яшик. Рөхсәт ит тагын бер тапкыр иң изге теләкләрне генә теләргә. Күзләрең синең гомер буе бары бәхеттән генә көлеп торсыннар. Дөнья куарга ашыкмагыз. Киресенчә, аның һәр көненең ямен, тәмен тоеп кына яшәгез. Очып кына җитәр идек, тик аралар бик ерак. 30 ел элек туган, бала булган, бик елак. Елаганга күрәмени Юлия диеп кушканнар. Аны матур үстерергә бик күп көчләр куйганнар. Һәр кызда да кыш язмышы. Үсеп җиткәч китә ул. Шидятларны үзенеке бер көн алып итә ул. Бәхетегез тулы торсын, арагызга кертмәгез. Кеше күзе, кеше сүзе гомердә ишетмәгез. Яратышып кына, икәү, парак кыштай булыгыз. Бүген юбилей көнендә тик шатлыкка тулыгыз. Кадерле Юлия, ерак араларны якын иткән котлау сәламен матур җыр дәвам итәр. Кабул итеп аланы, бәхетле бул, юбилеең котлы булсын.
Искитмәле матур булып, таңдар ата иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза саугына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Иң мөһиме яше узак, таза саугына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Туган көнең белән сине, туган көнең белән дустым. Юлия Фәнис кызы Ткаченконы 30 яшьлек матур юбилее белән Рашитовлар, Юлия, Наил, Рафаэль һәм Рамилә, Тимнихановлар, Ринат, Зәйтүнә, Айгөл һәм Динар котлап, шулай ук җылы теләкләргә урап аласылары килә. Бүген безнең көтеп алынган яраткан кояшыбыз Юлия безнең туган көне. Юлия бик тансык булган безнең өчен кыз баласы. Абый-энесе арасында ул бер ялгыз үсте. Хәзер инде аның Алла бирсә сердәшчесе, татлы улы да үсеп килә. Тик төп сүз бүген шәшкәдәй гүзәл Юлия без турында. Ул бик күркәм, тыйнак, акыллы, кешелекле сабыебыз. Гаиләсендә әти-әнисенең төп ярдәмчесе иде. Үзенең яшьтәшләре арасында да хөрмәткә ия кеше. Аны барчасы да ярата һәм хөрмәт итә. Без дә аны бик яратабыз. Безнең балалар белән алар бик якын дуслар булып аралашып яшиләр. Көн сайын шалтыратышып, үзләренең серләрен бүлешәләр. Шуңа күрә без бүген котлауда аңа аеруча кайнар сәлам җиткерәбез. Булган хыялларың, ниятләрең чынга ашсын. Ике дөнья бәхет сәгадәтен татып яшәргә язсын сиңа. Бар эшеңдә дә уңышлар телибез. Бар максатларыңа иреш кызыбыз. Юлия дигән исемең бигрәк килешеп тора. Шәшкәдәй күркәм йөзләрең җиргә елмаеп тора. Телибез ихлас күңелдән сиңа саулык, исәнлек. Бирсен Раббым бәхетләрең тормышына җитәрлек. Ярдәм итеп терәк булып, яшәр өчен дуслар бар. Туганнары булмаганга бу дөнья балам бик тар. Сине гел көтеп яшибез, кунакка без авылга. Насип итсен гел бәхеттә балакаем торырга. Бар казанышларыңа без горурланып карыйбыз. Синсез үз тормышыбызны без күз алды алмыйбыз. Әби-бабаларың сөя, апа-абый ярата. Синең сабыр карашларың сүзсез барын аңлата. Юлия без, котлы булсын 30 яшь тулган көнең. Мин дөньяга килдем диеп авазлар салган көнең. Кадерле Юлия, без дә үз чиратыбыздан әлеге матур теләкләргә кушылабыз һәм якыннарыбыз сайлаган музыкаль бүләкне сезгә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.
утка кергәне. Син туган күн, иң матур күн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган күн, иң матур күн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син коенган инеш суы, чайкаладыр диңгездә. Бәхетле бул, рәхәт яшә, бик кадерле син безгә. Котлы булсын туган көнең, бүләкләргә бай булсын. Теләкләрнең барысы да йөрәгеңә май булсын. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туганда йолдызлыкта үз йолдызын кабынган. Фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң, күкрәк сөтен биргәне. Әткәң икенче фәрештәң, син дип утка кергәне.